Assalamu alaikum muhterem tomoshachilarimiz. Oshuni tinchlik, yolg'onni durustlik, yomonni yaxshilik bilan jing. Sog'larmisiz, hurmatlilarimiz? Ko'ngillarimiz, sof niyatlarimiz yoqdi, so'zlarimiz ixlos bo'lsin degan tilakda topshiruvimizni boshlaymiz. 2 soat davomida sizning bilan manzara topshiruvining ijod turkumi ham biz olib borishlar Olmazgarayev ham Laysan Husnullinni bo'lashaqmiz. Jum'a kuni xayrli bo'lsin. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytdi: "Uşaqda o'tin yongan gibi kunlashgan kishining de ezgi amallari yo'qqa chiqadi. Jum'a va'zinde so'z husudlik, kunchilik turunda bo'lur." Omarimiz hazır, qobarib ketdi. Hazır biz buni kise boshlaymiz. Shakshak pishiruv sirlarini tushunish uchun Ko'kmara rayoni Tirish avuluna yo'l olurmiz. Kitapxonada 2 zal ishlab keladi. U universal zal ham klassik zal. 100 tapqir eshitgancha bir ko'ruvim yaxshi. Gulnur Abdurahmonova kitob suyuvchilarni milliy kitobxonaga chaqiradi. Bizning boribizning da g'aziz tug'an yurti. Yurtimiz o'rnashgan qadrli tug'an ovulimiz bor. Har ovulning o'zinagina xos qavatlanmas, esda qola turgan o'rinlari ko'p. Saqlanib tuymaslik tug'aylari, shiltirab oqa turgan yugurik shishma bo'ylari, qomush bilan qoplangan sosliqlar, baliqli ko'llar, qo'yi aramelar, ul og'ash olmag'ashliqlar deysizmi, ul birinchi rusha, ikkinchi, uchinchi rushalar deysizmi. Bular benim tug'an ovul turida albatta shovlab turgan o'rmonlari barisi da ko'ngilga rahatlik beradi. Respublikamizning go'zal tabiatli Tilashi rayonina sayohat etib qaytdik, hali uning tarixi bilan tanishik. Ovullar, rayonlar, shaharlar, alarda kishilar kibik. Har birisining o'z yozmishi, o'z tarixi. Tilashi tubagining de boy o'tgani bor. Ilki qo'lyozmalarga ko'z solsang, Tilashi ovul atamasining kelib chiqishi turida turli farazlar yashay. Aytik masalan bizning Tilashi җирлегендә элек-электән Уртмурт халкыда яшәгән һәм шулай ук татарлар да яшәлгән дип килә. Менә татарлар яшәгән вакытта Ират исеменнән алынган Tilashi исеме бу инде безнең бүгенге көндәге авылның исеме дип атасалар, инде рус халкы вариантыннан алынган вариантта менә шушы Уртмуртлар яшәгән вакыттагы Түләшинка елгасыннан алынган Tilashi исеме дип атыйлар инде. Төбәк икътисадының төп тармагы булып элек-электән авыл хуҗалыгы саналган. Крестьян хуҗалыкларында арыш, сылы, карабуда игеле, бәрәңге һәм суган үстерү киң таралыш ала. Юкка гына бүгенге көндә дә Tilashi районының символында үлчәүгә салынган ашлык сурәтләнмәгән. Үлчәүнең бер тәлинкәсендә ашлык бөртеге салынган, икенче тәлинкәсендә инде безнең алтын бөртеге салынган. Бу инде безнең шушы районыбызның авыл хуҗалыгы шундый өстенлек белән эшли дигән сүз чагыштырганда ашлык бөртеге менә алтын бөртеге белән чагыштырыла. Авыл хуҗалыгыннан тыш Tilashida һөнәрчелек тә алга китә. 19 гасыр уртасында хуҗалыкларның күбесе мишкә ясау белән шөгыльләнгән. Аны традицион һөнәр дип атарга да була. Покровский ширкәвенә карап, бездә инде Покровский базар эшләп килгән, ул инде атаның һәр пәнҗешәмбе көнендә эшләгән. Һәм инде монда күрше районнары, Күкмара районнары, һәм инде шушы Питрәш районнары барысы да шушы базарга сату итәргә килә торган булганнар. 1920-30 елларда булган күмәкләшү процессы Tilashi төбәгендә дә кагылып уза. Беренче күмәк хуҗалык 1927 елда Субаш авылында оеша. 1928 елда Tilashиның үзендә Ворошилов исемендәге колхоз төзелә. Шул ук елларны мәҗбүри башлангыч белем бирүдә кертелә. Бу елларда ТССРда административ территориаль үзгәрешләр башлана, яңа районнар оеша. Шул исәптән Tilashi районында. Бу процесс зур кыенлыклар белән бара. Барлык каршылыкларны узып республиканың иҗтимагый тормышына кушылдым дигәндә генә район 1959 елда бетерелә. Сугыш елларындагы үзгәрешләр дә моңа сәбәпче була. Безнең Tilashi районы 1959 елның 12 октябрендә Соба районына кушыла. Бу инде безнең Татарстан Югары Советының президиумы карары нигезендә була. Һәм инде аның башлыча өлеше Собага кушылса, бераз өлеше Питрәш районына да кушыла. Бәхеткә каршы Tilashi районы тарихы моның белән төгәлләнми. 1991 елның 28 ноябрендә район яңадан торгызыла. Бүгенге көндә Tilashi авылы район үзәге буларак үсә, чәчәк ата. Tilashidan ishkәрәк үтсәң нинди район? Алга китсәң. Мамадыш, Күкмара. Бу ягында китсәң, башта Соба, аннары Күкмара. Күкмара якларына барып кайтыйк әле.
Шәкшәк татар милли ризыгының иң популяре. Риваятләрдә язылганча, Болгар ханы бердән-бер улын иләндерергә карар итә. Һәм туй өстәленә җиңел әзерләнә. Озак вакыт бозылмый торган һәм үз тәмен саклаучы сый уйлап табарга әмер бирә. Төп шарт бу ризык һәр бәйрәмне бизәп торырга тиеш. Ашсу осталары һәм гади халык бик озак уйлый. Хан бик күп ризыкларын татып карый, әмма алар арасыннан көтүче пешергән бер азык шәкшәкне генә сайлап ала. Менә җәмәгать, көтүче генә дип карамагыз сез. Хан яшь парларга менә дигән бүләк шәкшәк тәкъдим итә. Ул балаларына бу шәкшәктәге бал сыман бер-берсенә менә ябышып күпме борчак бар, шуның шаклы онык бүләк итүләрен тели. Шул вакыттан бирле туйларда һәр вакыт шәкшәк бүләк итүләр гамәлгә кергән. Шәкшәк пешерүнең нинди генә ысуллары юк хәзер. Без дә берсен өйрәник әле. Хәерле иртә, тамашачылар. Бүген шәкшәк пешерү серләрен сезгә таныштырып китәм. Моның өчен кирәк безгә каткан йомырка кирәк. Без моны кайдан алып, шушыны җебетерә куябыз. Безгә кирәк он, туз, писү, әзгенә уксус. Шушы йомырканы табакка салам хәзер. Онны күперткән сайын шәкшәк тә әйбәт була. Шәкшәк ул тынычлыкны да ярата. Тыныч булганда, күңеле тыныч булганда пешерергә бик күңелле. Шуның өстенә тагы он сүйеп җибәрәбез, әйбәтләп, ябышмасын өчен. Кул белән шулай әзләп басып куям. Аннары уклау белән өстеннән тәгәрәтәм. Тәгәрәткәндә бу бармак калынлыгы булырга тиеш шәкшәгебез безнең. Менә хәзер безнең камырыбыз әзер. Хәзер без моны әзгенә кабартырга куябыз. Камырыбыз әзер, кабарып китте. Хәзер без моны шәкшәк кисә башлыйбыз. Мин моңа бер дә кул кагылмый, менә шулай пычак белән әйбәтләп кисәм. Хәзер шуны майга салам. Мин майны җылытып куям башта. Моны эссе майга салырга ярамый шәкшәкне. Җыеп алабыз шәкшәкне. Менә шулай матур булып кызарып пешерергә тиеш. Пешереп бетермәсәң, ул кире төшеп китә. Шуңа күрә аның вакыты бар, шәкшәкне дә карап торырга кирәк. Biz şəkşəkni qatırır üçün bir şıqı bal salabız. Bal özümüzdeki, Allah'a şükür. Nəmində pisük salabız. İkisində bir tirə salam da şunu bulğatıp, eybətlər bulğatam. Şunu hazır şəkşəkə sibəm balını. Şunu yaxşılab bulğatabız hazır. Әйбәтләп матур итеп өйәм мин моны. Хөрмәтле тамашачылар, менә шәкшәгебез әзер. Шәйләребез тәмле булсын, тормышларыбыз мул булсын. Бу көннәрдә Җәлил укулары 2022 Бөтен Россия фәнни-гамәли конференциясе Казанда эш мәйданчыкта уза. Форум чаралары Муса Җәлил музей фатирында, Татар әдәбияты тарихы музейында һәм Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният-ара багланышлар институтында. Әлеге чара хакында тулырак белер өчен, әлбәттә, без студиябызга кунаклар чакырдык. Казан Федераль университетының Татар әдәбияты кафедрасы профессоры Нурфия Юсупова һәм Муса Җәлил музее мөдире Назира Фәттахова.
Нәзира ханым, шулай ук Нурфия ханым, саумсыз, хош келдіңіз. Хәерле көн. Әлеге Җәлил укуларының біразына тарихына күз салыйк әле, шунардан башлыйк әле. Аның тарихы бик саллы күренә. Саллы дип әйттегез, дейме? Шуннан да Җәлил укуларының тарихы саллы һәм бик күптәннән 20 гасырның урталарына, 60 елларыннан килә. Нәкъ шушы вакытта Казан университетында Җәлил укулары үткәрелә башлый. Аннан соң күпмедер тәнәфестән соң ул яңадан Муса Җәлил музейы, Татарстан Республикасы Милли музейы һәм Казан университеты белән яңадан оештырыла башлады. Ягъни Җәлил укуларының Казан университетында үтү очраклы гына түгел. Шул ук вакытта университетта Җәлил исеме даими яши, чөнки ул эшчеләр факультетында укыганлыгы мәгълүм. Һәм Җәлилгә университетта бюст куелган. Без елда 15 февральдә әлеге бюст янына килеп чәчәкләр салабыз, студентлар, институт җитәкчелеге, университет җитәкчелеге белән һәм шигырь кичәсе үткәрәбез. Җәлил укуларының октябрь аенда булуы, инде Җәлил исемен яңадан да укучылар арасында тәрбия чарасы буларак файдалануда искиткеч, уңайлы һәм кирәкле чара дип уйлыйбыз. Демәк, институтта, университетта исемне мәңгеләштерүгә шактый эш башкарыла. Нәзира ханым, музей фатир әлеге конференциядә ничек катнаша аласың? Ул бит инде музей. Сіз менә қызық қана айтып сұрау бердіңіз. Дөрестән дә тәнәфестән соң шушы эшне без башлап җибәрдек һәм Җәлил укуларын без гадәттә 2 елга бер мәртәбә үткәрәбез. Темалар һәр вакыт төрле була. Инде музей ничек катнаша дигәндә, мирас бит музейның музейларда саклана. Һәм менә шушы мираска нигезләнеп, конференциядә чыгыш ясаучылар үзләренең хезмәтләрен туплыйлар дигән сүз. Гадәттә без Җәлил укуларын темаларны менә бер Җәлил темасы белән генә түгел, җәлилчеләргә багышлап та үткәрәбез. 18 елны без Абдулла Алишның гизде 10 еллыгына багышлап, Чаллы педагогия университеты белән берлектә үткәргән идек. Быел инде без Рәхим Саттарның гизде 10 еллыгына багышлап һәм безнең музейның оешуына 40 ел элек нигез салынган дип, карар кабул ителгән дип, менә шушы датаны да билгеләп үтәбез, Алла бирсә. Демәк, сез оештыручыларның берсе һәм шулай ук әлеге конференциядә катнашучыларны инде Җәлил үзе кулланган, үзе яшәгән әйберләр мөхит белән таныштырып, тәэсирләндерүче булып чыгасыз. Әйе, һәм менә шушы материалларга нигезләнеп, чыгыш ясаучылар үзләренең хезмәтләрен укучыларга, тыңлаучыларга тәкъдим итәчәкләр. Монда инде бер Татарстан галимнәре һәм гына катнашмый, конференциянең исеменнән үк аңлашыла, бөтен Россия фәнни гамәли конференция. Безнең Алла бирсә чыгыш ясаучылар арасында Оренбург өлкәсе, Мәскәү өлкәсеннән кунакларыбыз бар. Шулай ук Кырымнан, Кабардино-Балкариядан соңгы көннәрнең вазгыятын күз алдында тотып, бөтен кунакларыбыз да әлбәттә үзләре Казанга килеп чыгыш ясамаячаклар. Ләкин чыгыш ясаучылар арасында инде бүген иртән килеп Казаныбызга килеп төшкәннәре дә бар. Менә Уфадан кунакларыбыз кичкә киләләр. Иртәгә иртә белән Татарстан районнарыннан килеп җитәчәкләр. Шулай итеп, бергәләп үткәреп җибәрәчәкбез. Яшь галимнәребез күпме катнашучылар арасында? Яшь галимнәребез дигәндә инде университет галимнәре бу сорауга җавап бирерләр. Яшь галимнәр күп. Нәкъ әлеге конференциядә безнең яшь галимнәребез дә катнаша, аспирант студентларыбыз да катнаша. Быелгы тема нәрсәгә нигезләнәчәк? Башка елларныкын искә төшереп алдыгыз бераз гына булса да. Быелгы тема әйткәнемчә инде менә Рәхим Саттарның тууына 110 елга һәм музей оешуга 40 еллыкка багышланган. Белгәнегезчә, Җәлил һәм җәлилчеләр алар бөтенесенең дә тормышларын, язмышларын күрсәтүне без максат итеп куябыз. Җәлил кебек үк алар да
тоткынлыкта, калгачта, авыр шартларда да шигырьләр язганнар. Рәхим Саттарның язмышы да нәкъ менә шундый ук. Соғыштан соң, дөресеңгенә әйткәндә, бүгенге көнгә хәтле әле аның язмышы ачыкланып беткән дип тә әйтеп. Шуңа күрә кабатлап соравым иде. Димәк, тарих кына түгел, фән дәрәҗәсенә күтәреп өйрәнәчәксез һәрбер шәхеснең шул җәлилчеләрнең дә язмышларын шулай булып чыга бит инде. Әйе, һәм максат куелган, менә Җәлил темасы буенча гәрчә 8 кандидатлык диссертациясе язылса да, һәм аның тормышы тулысы белән инде өйрәнелгән шикелле тыелса да, фәнни яктан менә научный биографиясы Җәлилнеке дә хәтта язылмаган. Менә шуңа күрә максат яшь буынны шушы эшкә тарту һәм аларны кызыксындыру һәм инде 21 гасырда булса да Җәлилнең фәнни биографиясын булдыру. Бүген конференциянең соңгы көне һәм біз аны иртән сәгать 11-дә Казан Федераль университетының акытлар залында башлап җибәрәбез, пленар утырыш белән. Аннан соң инде 2 секцияга бүленеп, берсе аның Җәлил музеенда, Җәлил музей фатирында эшләячәк, икенчесе инде Казан Федераль университетында. Куйган максатларыгызга ирешергә язсын. Безнең Муса Җәлил кебек улпат әдәбиятчыларыбыз, шәхесләрбез бик күп, аларның һәммәсендә тиешле дәрәҗәдә фән дәрәҗәсенә күтәреп өйрәнеп бетергә насип булсын безнең милләтебезгә. Рәхмәт сезгә кунакка килгән өчен, эшегездә уңышлар теләп калабыз. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Балаларны бакчага, мәктәпкә озатканда һава торышына аеруча игътибарлы булыйк. Шул олмас, уку елы башлануны курка-курка гына кеттек. Ниһаять ай ярым үтеп китте. Аллага шөкер, әлеге хәлләр яхшы, түземсезлек белән хәзер кызы каникул җитүен көтәбез инде. Биратна рәхәтләнеп ял итеп алырык. Итеп куясыз инсаннар, әйме? Артык ял итеп ташламагыз. Психологлар фикеренчә, бер тәртәгә кергән баланы аннан чыгарырга ярамый. Каникул вакытында да укуны дәвам итәргә кирәк. Укуга яңадан ияләшергә туры килмәсен. Нәрсә дисәң дә, балага стресс бит җәмәгать. Психологтан мәктәпкә ияләшү хакында сорыйк әле. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Инде менә безнең 1 сентябрьдән яңа уку елы, уку чоры башланып китте. Һәм бәхетле уку чоры белән бергә, әлбәттә инде проблемаларыбыз да башланып китте. Мәктәп алыштыручы балалар бар, 1 класска укырга баручы балалар бар. Һәм инде сыйныфтан сыйныфка күчкән вакытта ниндидер адаптация чорын узучы балалар бар. Әлбәттә менә шушы барлык категорияләрдә алар адаптация чорын узалар. Һәм шушы адаптация чорын узган вакытта инде бик мөһим әтиәниләрнең балалар ягында, балалар белән аралашуы, укытучыларның балаларның хәленә кереп, аларның менә шушы мәктәптә яшәешләрен күзәтүләре. Әмма дә күп кенә вакытта, күп очракларда без менә шушы моментларны күздән ышкындырып җибәрәбез. Мисал өчен генә алыйк. Бала бер мәктәптән тору урынын алыштыру белән бәйле булган ситуациядән яңа мәктәпкә күчте. Һәм яңа мәктәптә баланы яңа класс кабул итми. Менә бу очракта нәрсә эшләргә соң? Иң беренчедән әтиәниләргә менә шушы август ахырында булсын ул, яисә хәзер булсын ул, әйбит. Бүгенге көндә дә бала күчәсе мәктәпнең территориясына барырга. Бала бу мәктәпнең территориясын үзенә кабул итеп аламы? Инде мәктәпләргә кертмиләр дип әйтәбез хәзерге вакытта, шулай бит. Шулай да ниндидер юлларын табып, директор белән сөйләшеп, шушы мәктәпкә керергә, мәктәп коридоры буенча атлап барырга, балага комфортнымы бу мәктәптә, ошыймы аңа, рәхәтме аңа бу коридорда? Менә шушыны белергә кирәк. Шулай ул укыячак сыйныфка кереп карарга кирәк. Һәм укытучыга баланың нинди плюслары, уңай яклары һәм нинди тискәре яклары бар, ул һәркемдә дә бар тискәре яклар, аларны укытучыга алдан ук әйтеп куярга кирәк. Бала белән менә бу әтиәниләргә кагылышлы моментлар, бала белән һәр вакытта да элемтәдә торырга, сөйләшергә, аны мәктәптә ничек кабул иткәннәр, кемнәр белән ул дуслашкан, кемнәр белән аралашкан, шул турыда сөйләшү кирәк. Һәр кич буламы ул, һәр иртән барамы ул, баланың кәефенә карарга кирәк. Инде укытучыларга килгән вакытта нинди киңәшләр бирер идем мин? Укытучыга шушы яңа класска килүче баланы беренчедән үзенә кабул итеп алырга, үз күңеле белән кабул итеп алганнан соң, шушы бала турында аның характеристикасын өйрәнергә кирәк.
Ул нәрсә эшләргә ярата. Бәлки ул җырларга яратадыр. Бәлки ул сөйләргә яратадыр, токтаяны чыгып шулай бит. Яисә инде ул рәсем ясарга яратадыр. Менә шушындый моментларны, вак моментлар бит. Нинди төсләр ярата ул. Әмма аларга игътибар итәргә кирәк. Һәм инде шушы моментларны өйрәнгәннән соң укытучы класска яңа укучыны тәкъдим иткән вакытта, менә безнең сыйныфыбызга Әмир килде. Әмир рәсем ясарга ярата, футбол белән шөгыльләнергә ярата. Аның абыйсы бар, сеңлесе бар дигән сүзләрне әйтергә һәм балаларга Әмир бик акыллы бала. Безнең классыбыз аны кабул итеп алыр диеп, менә шулай матур итеп, җылы итеп тәкъдим иткән вакытта, шын күңелдән тәкъдим иткәндә укучыны, яңа укучыны, класста утыручы балалар бу баланы җылы кабул итәчәкләр. Иң мөһиме әти-әниләргә дә, укытучыларга да әйтәсем килә, балага аның кирәкле кеше булуын, кирәкле укучы булуын тойдырырга кирәк, аңлатырга кирәк һәм күрсәтергә кирәк. Менә шул вакытта инде мәктәпләребездә конфликтлар булмас, укучылар арасында да, укытучы белән укучы арасында да, һәм укучыларның мәктәпкә барасы килер, укыйсы килер, һәм алар инде классташларын чын күңелдән яратырлар дип ышанып калам. Алия Селимжанова дигәч күз алдына нәрсә килеп баса? Минем күз алдыма дөнья яңалыклары килеп баса алмас. Минем күз алдына глобус, чөнки ул дөньяның кайсы гына җиренә барып, нинди генә яңалыклар эзләп тапмый. Иң кызыклыларын бүген дә тәкъдим итә. Сукыр кыз Анна Лебедок Красноярск университетының көндезге бүлегендә укый. Аны боз кушаматлы эт озата йөри. Анна сөйләүе буенча, беренче группа инвалидлык билгеләнгәннән соң, кызга шәхси тернәкләнү программасы буенча йөртүче эт сайлау мөмкинлеге бирелгән. 1 елдан соң Анна белән боз таныша. Шул вакыттан алып 4 елдан артык вакыт узган. Идәнгә төшкән әйберне алып бирергә, кирәкле аудиторияны табарга, лекцияләргә, җәмәгать транспортында кибетләргә йөрергә кызга 4 аяклы дусты булыша. Босның махсус документы, паспорты да бар. Ул хайванның агрессив түгеллеген, иретелгән булуын дәлилли. Босик очень добрый, более безопасной собаки встретить сложно. Босик бик акыллы, яхшы эт. Ишеккә шакыганда тавыш бирә, ләкин үзе кешегә ташланмый да, тешләми дә. Кешеләрдә махсус иретелгән этләр турында мәгълүмат бик аз. Шуңа да алар кайвакыт куркып кала, аларны агрессив дип уйлый. Университетта студентлар Аннаның ярдәмчесенә хәйрхаһлы. Аны күрүгә кәефләре күтәрелә, күбесенең этне сыйпыйсы килә башлый икән. Пермдә яшәүче 19 яшьлек Кирилл Широбоковның кул аякларында гиперкинез һәм ДЦП диагнозы. Шуңа карамастан ул борын белән ияге ярдәмендә хәрби техник сферага кагылышлы әйберләрнең проектларын ясый. 1 яшендә малайга ДЦП диагнозы куела. Мөстәкыйль йөрергә өйрәнә алмый. Хәзер дә шуышып кына хәрәкәтләнә. Куллары эшләми, сөйләме дә начар. Ләкин мәктәп укытучылары ярдәмендә Кирилл үз проектларын төрле конкурсларга тәкъдим итә алган. Аның соңгы уйлап табылган әйбере структуралы броня, сугыш экзоскелеты яки броньлы һәр кайда йөри алучы Ихтиандр 2.0 дип атала. Башка уйлап тапкан әйберләре кебек ул электр белән түгел, күмер төймәләре ярдәмендә эшли. Әлеге экзоскелетны кигән кеше авыр йөкләр күтәрә алачак. Аңа яңа көч истәләде Кирилл. Киләчәктә экзоскелетның үрнәген ясарга да уйлый. Ләкин моны тормышка ашыру өчен белгечләр төркеме һәм акча кирәк. Егет иганәчләр эзләү белән мәшгуль. Мәскәүдә Кирилл проектлар ярдәмендә кул аякларының функциональ эшен торгыза алырлык операция ясатырга хыяллана. Шулай ук ДЦП диагнозы куелган башка кешеләргә дә аның уйлап табылган әйберләре булышачак дип ышана ул. Һәр җомга без тапшыруыбызда ярдәмгә мохтаҗ милләттәшләребезне барлыйбыз һәм аларга ярдәм итәргә ашкынабыз. Шуңа күрә студиябызга кунак чакырдык. Закат хәйрия фонды хезмәткәре Динар Зиятдинов студиябызда. Хәерле көн, Динар. Хәерле көн. Ассаламу алейкум. Хуш килдегез. Бүген нинди яңалыклар белән килдегез? Безнең фондта бит инде менә көз көне гышыр башланган иде. Инде тәмамланды бездә, Аллаһка шөкер. Инде бик күп кешеләргә ярдәм ителде. Уңышка бәйле садака шулай бит менә. Үзең алган уңыштан уннан бер өлешен бәя бөтен Татарстан буенча мөхтәсибләребез, хәзрәтләребез үзләренең авыл халкы белән эш итеп, шулай иттереп инде шәһәрләргә җибәреп, безгә җибәреп, мәдрәсәләргә җибәреп, шулай иттереп шушы эшне бар иттек инде. Хәзер
хәзерге вакытта безнең инде менә шушы вазгыять белән бәйле булган мобилизациягә бәйле бездә дә шундый җыелу игълан ителде. Ул да булса шушы мобилизация кабылган гаиләләргә ярдәм итү йөзеннән инде. Ничек башкарыла әлеге эш? Менә безнең фонд инде акчалата әлегә җыябыз. Шушы акчалата җыелганга инде біз аннарсын инде ала бирсә шушы гаиләләргә шушы мобилизацияләнгән Татарстан буенча гына бу Татарстандагыларга гына кагыла инде. Шушы әлегә менә 2,5 миллион тирәсе җыелды. Шушы акчаларга инде хәләл ризык, анда бит инде менә алар арасында мөселманнар да бар, хәләл түгел ризык ярамаган кешеләр дә бар. Жылы киемнәр һәм башка әйберләр алыначак ала бирсә, һәм инде шулай итеп ярдәм ителәчәк. Иң мөһим кирәк яраклар инде кысасым ул кием һәм ризыктыр инде. Бүген менә без атна сайын кемгә дә булса ярдәм итәбез бит инде. Бүген кем ярдәм көтә? Бүген безнең менә бүгенге көндә сайтыбызда Яруллин Данил исемле бер бала инде. Ул инде аның колаклары ишетми. Ул гомумән аның каян килеп чыккан, ул тумыштан сәламәт булган инде. Ләкин авырып киткән, шундый начар авыру бар, гнойлы менингит дип атала. Балалар аның белән авырырга мөмкин, инде әгәр дә саклау чаралары күрелмәсә, яисә тигәрлек прививкасы ясалмаса инде. Менә ушу бала да шуның белән авырган, һәм инде шуңа күрә бик күп антибиотиклар эшәргә, бик күп кан переливаниялар эшләтергә, бик күп анализлар бирергә, хәтта реанимацияларга ятырга туры килгән, реанимацияларда ятырга туры килгән. Шул сәбәпле инде менә шушы авыр чорларны үткәч, әтиәниләр инде менә иләрендә шушы бала белән булганда, әле абайлап бетермәгәннәр, колакларын тикшертергә кирәк икәнлеген шундук. Алар бала бераз үскәч, аңлый башлаганнар, баланың теле ачылмый, һәм ул без әйткәндә ишетми икәнлекне. Алар шаулап үзләре дә белмәгән булалар. Табиблар да әйтергән тоткандыр инде, үзләре дә белмәгән. Алар инде барлык кешеләрен шушы баланы үстерүгә, аны башка яклардан алга җибәрергә тырышканнар, ләкин кулак ишетмәгән, белмәгәч инде ул яктан эшләмәгәннәр. Шаулап та караганнар, инде аннарсын аңлагач, инде табибларга барганнар, табиблар инде әйткәннәр, менә шушындый колаклар ишетми дип. Алар инде шушындый кохлеар имплантация дигән әйберне белеп алганнар. Һәм инде шушынарга акча җыйганнар инде менә берничә этабы үтелде инде. Инде хәзер Данил исемле малай кылык аппараты белән бераз ишетә дисәк тә була. Хәзер аның инде сөйләме начар. Ул бит инде бик сөйләшеп үсмәгән инде. Сөйләшеп үсмәгәч, ишетмәгәч булмаган дип. Эштәшләреннән бик артта. Шул сәбәпле инде анарга бик күп реабилитациялар үтәргә кирәк. Шул логопед профилларда бик күп ярдәм кирәк инде. Бу бик кыйбат тора. Безнең бит инде белгәнебезчә социаль яктан елына 1-2 тапкыр бушлай булса да андый балаларга, ләкин чират бик күп, чөнки авыр балалар бик күп. Шуңа күрә чират елга 1 тапкыр гына барып җитә. Әле бу килеп җиткән чиракта. Шул сәбәпле инде алар инде теге түләүлеләрдә үтәләр, андый әтиәниләр гадәттә балаларын түләүле җирләрдә үткәрергә тырышалар, чөнки җитми. Бу инде кыйбат тора. Шул сәбәпле без ачтык сбор. Biz үзебездә дә һәр вакыт тикшерәбез, ничек эшләп булган, нәрсә эшләргә кирәк аның өчен. Әлбәттә, әлеге җегеткә ярдәм итәр өчен. Ярдәм итәр өчен инде беренче чиратта безнең сайтыбызга керергә кирәк. www.zakat.rt.com. Анда инде барлык мохтаҗ кешеләргә дә безнең проектларыбызга да сборлар ачык. Алар арасында шушы Яруллин Данилны атау була. Анарга басырга кирәк, басырга һәм инде анда 2 төр ярдәм итү ачыла. Берсе туры безнең сайт аша, икенчесе инде картага күчереп. Икенче сулда булса инде шушы закат сүзен язып, Мөсә инде гади хаттаймы, SMS юллап, менә закат сүзен язабыз да, бу шурын калдырып, инде кирәкле күпме җибәрәсез килә, шушы сумны язабыз, һәм шушы SMS-ны инде без 7715 кыска номерына җибәрәбез. Закат ул я хәрефе аша языла, шулаймы? Һәм өченче гади сул улда булса инде безгә шалтыратып, инде белешеп яисә инде безнең кая безнең төрле җирләрдә тартмаларыбыз тора. Шушы нинди номерга дидегез, гафу итегез? 225-33 SMS-ны әйтәсез. SMS 7715 кыска номер. Шалтыратып, менә 225-33-22 номерына шалтыратып, инде бездән белеп була, кая безнең тартмаларыбыз тора.
Біз инде әйтәбез, ул шәһәребезнең төрле җирләрендә торырга мөмкин, сез яшәгән җиргә якынрак булса, сез шунда гына барып та ярдәм итә аласыз. Яисә инде үзегез килеп, үзегез күреп, ничек әйтәләр, татар кешесе тотып карамаса ышанмый дип, ул яга да бар. Шулай итеп ярдәм итәргә була. Аңлашылды. Томшыдан күл җыйла, без моны барыбыз да беләбез. Сәламәтлек ягыннан әлбәттә инде кыйынлыклары булган балаларга булдырылганча рәхмәт итсәк иде. Динар, рәхмәт сезгә. Шигездә уңышлар теләп калабыз. Җомга көнне изге эшләрдән башлыйк әле. Казан шәһәренең Галиф мәчетендә Пәйгамбәр Мөхәммәд туган көне уңаеннан Мәүлид Нәби җыены үткәрелде. Шара өйлә намазы укыганнан соң Татарстанның барлык имам мөхтәсибләре, казыйлар, гөләмәләр, дини уку йортлары җитәкчеләре, мәдрәсә шәкертләре һәм мәхәллә халкы катнашында узды. Бу көннәрдә Пәйгамбәрбезне мактап салаватлар әйтергә, мөнәҗәтләр башкарырга аеруча саваплы һәм күркәм галәм булып санала. Күптән түгел генә хәбәрчебез Нәшид Коръән хафиз Сәйид Камал Суинов белән аралашып кайтты. Сәйид Камал Коръәнне 3 яшендә ятлый башлый, 15 яшендә ятлап бетерә. Бүгенге көндә дә белемнәрен гел арттырып тора. Мишари Рашид яки Сами Юсуф исемнәре сезгә берәр нәрсә әйтәме? Дөрес, бу чит илдә бик танылган мөнәҗәтләр башкаручылары. Тик безнең калабызда да алар бар. Сәйид Камал Суинов инде берничә еллар күп дини бәйрәмнәрне үзенең мөнәҗәт башкарулары белән бизи. Аның бу юлы нәрсәдән башланып китте микән? Безнең бит гаилә инде ислами гаилә бит. Безнең бөтенесе намаз укучы, Коръән укучы гаилә. Бездә гаиләдә теге анда җыр тыңлаучы или бер җырларны итүче кеше булмаган инде. Менә шуның өчен без башта уже сразу теге Коръән укырга өйрәнеп, мөнәҗәтләрне тыңлап, сразу же мөнәҗәт әйтергә иттем. Балачак вакытта әни алып килгән идем диск, шундый мөнәҗәт диск. Сами Юсуфның мин яшь 6 яшьләрдә иде шунда. Вот менә шуннан тыңлап, уже күп миңа бик ашаган иде. И менә шуннан уже теге нәшид әйтергә яратып, теге шуннан башладым. Татар халкы мөнәҗәт башкару турында күп бәхәсләр йөртә. Кайберләре макрух, ягъни бөтенләй тыелмаган, тик мактауга ирешмәгән гамәл, ә кайберләре киресенчә халал һәм бик матур дини иҗади күренеш дип саный. Нәшидның макрух булуы, анда теге музыкальный инструментлар булса анда, и шунда уже макрух була. Если просто шундый нәшидләр бар безнең, теге тавыш белән, теге ниләрдә музыка белән түгел, тавыш белән теге шундый музыкавый фон белән шулай ниләр, у менә ярый инде. Нәрсәгә безнең бит пәйгамбәрбезнең вакытында да мөнәҗәтләр, нәшидләр булган бит. Даже безнең пәйгамбәрбезне сахабалар Мәдинәгә хиҗрәт иткәндә, көтеп алганда, теге Тала аль-Бадру теге мөнәҗәт белән көтеп алганнар. И шундый теге аларның туйларында да шундый теге мөнәҗәт әйтүче кешеләр булган. И бәйрәмләрдә шундый мөнәҗәтләр әйткән алар. Менә шуннан безгә беленә у мөнәҗәт ярый инде. Яшь муаддинның яраткан мөнәҗәте нинди соң? هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله. Bu nəşid Allah Teala bilen senin ortağınızda nindi var indi sir şulay ni sen bilesin iyi Allah Teala bile onu şundi diye motor ni manalar bilen anda münacet men şunun big aşığı oldu. Manzara topşuruğu için Ayсулу Галиева һәм Андрей Корсинский. Татарстанда имамнар өчен халык алдында чыгыш ясау, сәнгате һәм әдәби сөйләм нигезләре буенча дәресләр үткәрелә. Әлеге дәресләрнең төп максаты имамнарның иҗади мөмкинлекләрен үстерү һәм ораторлык осталыкларын арттыру. Шундый дәресләрнең чираттагысы Баулы шәһәрендә узды. Анда Бөгелмә, Баулы һәм Ютазы районнарыннан килгән 35 имам катнашты дип хәбәр итә Татарстан Республикасы Диния нәзарәтенең матбугат хезмәте. Мөселман дин кардәшләребез тормышында булган башка вакыйгаларны әлбәттә хезмәттәшебез Ләйсән Гайнуллина җиткерер. Ләйсән, рәхимет, сүз сиңа.
Хәерле көн, мөхтәрәм дин кардәшләребез, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Кукмара районының Туеш авылында элек ясаклы татарлар яшәгән. Авыл тирәсендәге җирлектә бакыр рудасы табылуы ачыклана һәм 18-нче гасыр ахырында бакыр өретү заводы эшли башлый. Кукмара бистәсенә нигез салына. Туеш хәзер Кукмара шәһәренең бер микрорайоны булып саналса да, халык телендә ул һаман да авыл. Быел җәен анда балалар өчен хидаят, ягъни тәрбия үзәге ачылды. Туешта яңа мәчет тирәсе тулы бер комплекс буларак үсә. Толарак алдагы сюжетта. Иске мәчет зиратта, каршында инде яңасы. Хәзер ул урнашкан, әлек туташ йөрганактан торган җир танымаслык булып үзгәрә, матурая бара. Алдагы көнгә карап, инде безнең мәчет сүзе килде. Һәм менә шу проектны дагы инде үзебез уйлап таптык архитекторлар белән. Һәм инде үзебез төзүче булгач, шушы проектка алындык. Һәм 16-нчы елда төзи башладык та, инде 18-нче елның башында, 23 майда без аны инде официаль ачып, ирләр дә, хатын-кызлар да актив. Ирләр инде безнең күбрәк шушы намазларда булсалар, җомга намазларында булсалар, хатын-кызлар менә укыту мәсьәләсендә безнең инде монда мәчетебездә әлхәмдүлилләh менә 7 көн дәресләребез бара. Бер дәгән кайсы бер көннәрне 3 вакыт дәресләребез бара, 14-15 һәм инде 60лап балаларыбыз йөрде менә шуның бу инде шимбә, якшәмбе көннәрендә. Һәм менә шутлап карасаң, инде әлбәттә, бер ел эчендә булай кызыксынып кына беренче елларны шутласак, инде безнең менә 70 меңнән артык бер ел эчендә, менә көндәлек санаганнан соң шуның хәле 70 меңнән артык халык узган икән бер ел эчендә. Әлхәмдүлилләh, инде шушындый күркәм генә эшләп ятабыз. Ойрат Шафигуллин үзе Туешта туып үскән. Имам булып хезмәт куя башлагач, авыл тарихын өйрәнү теләге дә туа. Архивларда эзләнәләр. Фәрит Вәлиев, Зиятдин Нәҗметдинов ярдәме белән китап бастыралар. Башкарылган һәр эш яңасына дәртләндерә. Алма бакчасы тотканнар, шишмәне төзекләндергәннәр, балалар өчен майданчык ясаганнар. Пәйгамбәрбез саллаллаху әйтте бит инде, әгәр дип әйтәсез, башкаларга файда китерә торган әйберләрне эшләп калдырсагыз, менә анда шишмәдә керә, юл саудырасызмы, мәчетме, мәдрәсәме, бу сезгә садака җари була. Ягъни агып тора торган әҗирләре килеп торачак. Кеше вафат булса дагы, гел әҗирләре килеп торачак. Бу зур нәрсә. Шуңа төшенеп, шуны күреп балалар үсә. Туешта аларны моңа кадәр мәчеттә укытып килгәннәр. Әмма кышын балалар мәктәпкә йөргәндә, моңа өстәп көннәр дә кыска булгач, үз кыенлыклары туа. Шуңа да аларга аерым бина, тәрбия йорты салымны кайгырта башлыйлар. Тиз арада башкарып та чыгалар. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин, ар-рахманир рахим. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين Үйрәттегез безне, безрәнербез. Әдәп, әхлак безгә нык кирәк. Үйрәттегез дуга, без сорарбыз. Бар халыкка тәүфик, хидаят. Безнең теләгебез һәрбер мәчеттә балалар белән эшләүне көчәйтү. Һәм менә Аллага шөкер, бу инде безнең бер үрнәк. Шушы рухи тәрбия үзәге безнең районда ул беренче. Әлбәттә, башка районнарда ул бар, күргәнем дә бар. Без инде аларның тәҗрибәсендә өйрәнәбез. Һәм менә үзебезнең районда да инде шушыны булдыра алдык, Аллага шөкер. Әлеге рухи тәрбия үзәге хәзерге көндә шушы Туеш бистәсе өчен бинага 120дән артык кеше сыя. Аллага шөкер, бу инде безгә ифтарлар үткәрергә дә зур бер мөмкинлек Аллаһ бирсә. Безнең ният Аллаһ бирсә моны соңгысы итмәү, моны бер үрнәк итү Аллаһ бирсә, һәм башка үзебезнең авылларда да, җирлекләрдә дә кайда инде әлбәттә балалар күп, кайда балалар белән эшләргә ихтыяҗ бар. Аллаһ бирсә шушындый тәрбия үзәкләрен эшләү, Аллаһ бирсә аларны инде эшләтү. Инде бер хәвеф-хәтәрсез нигезләрдә булып, озын гомерле биналар булып, шушында тәрбия алып, әдәп, әхлак кагыйдәләре өйрәнеп, киләчәгебездә халкыбызның, милләтебезнең күрекле шәхесләрен тәрбияләргә дә шушында эшләгән мөгаллимнәребезгә насыйп булсын. Шишмәне төзекләндерү Ойрат Шафигуллинның әтисенең хыялы була. Шуны тормышка ашыралар. Тирә-яктагылар өчен ул бердән-бер. Авыл халкы да килә, юлчылар да туктый. Җәй көне шушы чишмәгә сусаганны басыр өчен килсәләр, кыш көне менә шушы чишмәнең бу ягында рәхәтләнеп балалар шушы таудан чанашуа. Һәм кыш көндә бу чишмә катмый, ул үзенә күрә чылтырап, менә шушы тавышы белән агып утыра. Халык менә шушы чишмәгә йөри. Бик матур чишмәбез, һәм инде шифасы булсын, киләчәктә тагы да матурлансын. Туешта алга таба су буен матурлау, уңайландыруны күздә тоталар. Район җитәкчеләре һәр эшебезне хуплап, ярдәм итеп тора ди Ойрат хәзрәт Шафигуллин.
Ульяновск шәһәрендә өлкә мәчетләренең җыелма командалары арасында мини-футбол буенча мөселман кубогына чираттагы 9-нчы турнир тәмамланды. Аның кайбер мизгелләре бу төбәктә үз хәбәрчебез Рамис Сафин репортажында. Турнирны ачканда Ульяновск шәһәр думасы рәисе Илья Норочкин мондай бәйгеләр беренчедән сәламәтлеккә уңай йогынты ясаса, икенчедән бу безнең бердәмлегебезне һәм көчебезне күрсәтә диде. Ульяновск шәһәренең адвокатлар палатасы рәисе Венера ханым Браташова да әлеге бәйгеләрне бер елында калдырмый, аларга финанс ярдәм дә күрсәтә. Здесь настолько уважительная семейная атмосфера, что такие турниры нужно увеличивать и продолжать в обязательной ситуации. Это только во благо нашей Родины. Ульяновск шәһәренең Мәдинә мәчете әлеге турнирга ел сайын үз командасын куя. Һәм бу әле башкаларга күрсәтә, карагыз әле, мөселманнар, татарлар, әйме, нәрсәгә өндә бирә. Ара кешмәскә, тәмәке тартмаска, үзләренең саулыкларын сакларга, әйме, һәм дә без монда күрәбез хатын-кызлар да бар. Аларның ирләре шушында уйный, аларның балалары шушында уйный. Руслан хәзрәт белдергәнчә, футболда катнашырга теләк белдерүче егетләр саны елдан-ел арта бара. Барсын да турнирга катнаштыру мөмкин дә түгел. Футбол уйныйбыз инде кечкенәдән, балачагыздан уйнарга тотындык урамда, үзебезнең школда, үзем авылда үсә идек, шуның белән күп кеше җыела идек. Каждый год играем уже. Не первый год играем. Всегда всех видим, рады всех видеть всегда. Всегда новые братья приходят, иншалла, молодежи много. Һәр елдагыча быел да турнирда шәһәр вузларында укучы таҗик, йәмән, үзбәк һәм төрекмән егетләре дә катнашты. Ә беренчелеккә Ульяновскидан Бәрәкәт командасы чыкты. Казанның Галиев мәчетендә Коръәнне татар мәкаме белән уку буенча бер атналы курслар башланды. Дәресне Төркиядән махсус чакырылган мөгаллим, Дин эшләре министрлыгының Коръән уку һәм азан әйтүдә хаталарны төзәтү мәсьәләләре буенча киңәшчесе Али Усман Алайҗа алып барды. Киләчәктә татар мәкаме нотага салып, өйрәнүне һәм саклауны күз уңаенда тотып, атналык дәресләр нәкъ менә Мәүлид аенда ачылды. Ул теоретик белемнәр үзләштерү белән бер рәттән остаз белән күнегүләр башкаруны күз алдында тота. Остаз татар мәкамен үзләштерү өчен 2 нотадан алып 7 нотага кадәр булган мәкамнәр буенча күнегүләр бирде. Дәресләрдә сулыш алырга, матур итеп тавышны ача белергә өйрәттеләр һәм вокаль яктан күнегүләр эшләнде. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Гайбәт сөйләү, телне тыймау, начар сүзләре үтү кебек эшләр безнең изге гамәлләрне ашап бетерергә мөмкин. Урынсызга бәндәне рәнҗетсәк, урынсызга кешене үпкәләтсәк, аның гамәл дәфтәренә безнең бер яхшылыгыбыз күчә. Я булмаса, теге адәмнең бер яманлыгы безнең гамәл дәфтәренә күчә. Көнчелек тә нәкъ шушындый яман гадәт. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд галәйһиссәлам әйтте: "Минем өммәтемдә 3 төрле кимчелек бар. Алар әле һаман йылдыз гыйлемнәре белән шөгыльләнәләр. Алар төрле шомлануларга, ырымнарга да ышаналар. Аларның күңелләрендә көнчелек тә бар", диде. Әмма иманлы кеше үзенең иманы, гыйлеме белән шушы көнчелекне туеп торырга тиеш. Бүгенге җомга вәгазендә дә сүз көнчелек хакында булыр. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Her birigizge Allah Teala'nın selamı, rahmeti ve bereketi bulsun. Cumğa günleri mübarek bulsun. Allah Teala her biribizning günah hatalarımızı gafu eylesin. Kılgan izgi amellerimizni kabullardan eylesin. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem özünün bir hadis şerifinde, ol kitirle Bukhari hem Müslim jiyintığında, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytgan, adam balasının teninde bar bir it kisegi, ol yaxşı bulsa, bütün teni de yaxşı bulur. Ol naşar bulsa, onun bütün teni de naşar bulur. Hem Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdı, ol kalp dedi, yürek. Bizning tenimizning Kerakli әйбері ең әһәмиятлісі, ол да болса йөрәк икән. Һәм шушы йөрәкнең җәмәгать бар ширләре, мин әйтмим медицина ягыннан, табиблар ягыннан, әмма ләкин инде аның шушы эчтәге ширләр шундый бар яшерен, кайсыларын без сезнең белән арынырга тиешбез. Иң беренчесе электән үк килгән, ул да булса көнчелек, хөсетлек, кара көнчелек. Biz аңардан җәмәгать сезнең белән һәр беребез арынырга тиешбез. Элек-электән үк Адәм алейхиссалам яратылганнан соң да ул килә шушы шер,
Коръәни Кәримдә Юсуф сүрәсендә дә аның турында әйтелә. Туганнар бер-берсенә шушлай итеп көнләшәләр. Бүгенге көндә дә ул җәмәгать бар. Иблис мәлгун ләгънәтуллаһи алейхи Адам алейхиссаламнан көнләшеп мәкерлек кылды. Җәннәттән аны кудыртырга теләде җәмәгать. Көнчелек Адам баласының изгелеген дә бетерә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте үзенең хадис шәрифендә: Ушакта утын янган кебек, көнләшкән кешенең дә изге гамәлләре юкка чыга диде. Карагыз әле, безнең укыган намазларыбыз, биргән садакаларыбыз, укыган Коръән аятларыбыз, кылган намазларыбыз, алар җәмәгать юкка чыгарга мөмкин шушы көнчелек сәбәпле. Кара көнчелек, хөсәтлек, ул әгәр дә без берәр кешедә нигъмәт күреп, аның аңарда булмавын теләсәк, миндә генә булсын иде. Аңарда булмавын теләү, менә шушы атала хөсәтлек, көнчелек. Менә шушы җәмәгать ул харам һәм ул гөнаһ булып санала. Ул кешегә кем көнләшә икән, аның үзенә дә бик авыр, нервларына, тәненә зыян китерә, зыян зарар китерә. Һәм җәмәгать, без сезнең белән шушы ширдән арынырга тиешбез. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең хадис шәрифендә әйтте: ике кешегә ак көнчелек белән көнләшергә була диде. Беренчесе ул бай кешегә диде. Кем хәләл юл белән байлыгын туплап, аны Аллаһ юлында сарыф итә икән, аңа көнләшергә була диде. Икенчесе ул шул кеше, кем галим икән, гыйлем алып, шул гыйлеме буенча яши һәм гыйлемен тарата икән, менә шуңа ак көнчелек белән көнләшергә була дип Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтеп калдырды. Һәм инде җәмәгать, без сезнең белән тырышыйк шушы ширдән арынырга. Бер галим әйтә, ничек көнчелектән азат итәргә үзеңне дигәндә, ул галим әйтә, менә кичәгә караганда бүген тагын да яхшырак бул дип әйтә. Үз-үзең белән узыш. Шул вакытта без көн сайын яхшырайган саен яхшыраячакбыз һәм икенче кешенең тормышына, ниләренә безнең вакытларыбыз да җәмәгать сезнең белән җитмәячәк. Шуңа күрә бу ширләрдән арыныйк. Ул картайта, тәнебезгә зыян зарар китерә, йөрәгебезне бетерә, изге гамәлләребезне юкка чыгара. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Садақаны биргәндә дә яшереп бир дигән халык әйтеме бар. Әлеге әйтем чыннан да бармы, дөресме, юкмы икән, һәм гомумән садака турында сөйләшер өчен безгә кунакка Кабан арты мәчетенең икенче хәзрәтен Сәлимҗан хәзрәт Домнинны чакырдык. Сәлимҗан хәзрәт, ассаламу алейкум рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Сәлимҗан хәзрәт, иң беренче әйдәгез әле садақаның ни икәнлеген ачыклыйк әле. Менә ул садақаның асылы нидә, нәрсә ул? Садака сүзе гарәп теленнән кергән бер сүз инде, һәм аның мәгънәсе тугрылык. Һәм икенче мәгънәсе тугры рәвештә, ихласлы рәвештә бирү. Һәм шуңа күрә садака бирелгәндә ул ихласлы рәвештә Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен мохтаҗларга, мискиннәргә ярдәм йөзеннән бирелә торган бер ярдәм. Менә әйтергә кирәк, менә садаканың асылы ул нәкъ менә ихласлык. Бүгенге көндә кызганыч, ләкин күп кешеләрдә шундый авыру бар. Рия, показуха, кешегә күрсәтү, мактану, масаю, менә садака эше менә шул ширләрне бетерергә инде юнәлгән. Димәк, менә шул ихласлыкны исбат итер өчен садаканы биргәндә яшереп бир дигән мәкаль туганмы? Яки бүтән фикерләр дә бармы икән? Ничек уйлыйсыз? Дөрес, менә кешелек бит күрсәтеп бир, менә мин садака бирәм. Онсы бит мактану бул әлбәттә, бу ихлас гамәл түгел. Менә беләсез, менә безнең халыкта шундый бер әйтем бар, изгелек эшләсәң, кеше күрмәсә дә, балыклар суга ташла, балыклар күрә, суга сал дип әйтәләр. Шуңа күрә яшереп эшләгән саен кешенең менә шушы соблазны, кеше алдына мактану, масаюмы, ние ул кими бара. Кем күрде, беркем дә күрмәде. Ләкин кешеләр арасында беркем дә күрмәде. Аллаһ Тәгалә Раббыбыз күреп тора, кайда гына булсаң да, нәрсә генә эшләсәң дә, шуңа күрә әгәр дә Аллаһ ризалыгы өчен башкардың икән, шуның белән канәгать булып, Аллаһтан әҗр өмет итәсең. Без гадәттә садаканы акча дип кабул итәбез бит инде. Менә садака ул акча гынамы икән?
Менә дөрес, безнең халыкта садака дигәч тә, беренчедән муллалар үзенә сорыйлар, таләп итәләр дип әйтүчеләр бар. Икенчедән анда мәчеттә яшел бер тимер бер ящик бар иде, шуны ташларга кирәк дип уйлыйлар. Ләкин мөхтәрәм җәмәгать, чынлыкта әйткәндә, садаканың төрләре алар бик күп. Һәм әлбәттә, кайсысыдыр акча белән, матди ярдәм белән чыгарыла, кайсысыдыр ул нинди дә булса изгелек белән, эш гамәл белән дә, әйе. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд әйтә, кардәшеңнең йөзенә елмаю ул садака булып тора ди. Хәтта яраткан, сөйгән хатыныңның авызына ризык каптыру, ул да садака булыр дип әйтелә. Ул савап белән буталмыймы? Юк, әлбәттә, ул садака дип әйтелә һәм савабы була, савабы эшләнелә, бирелә. Ләкин менә садака дигәндә без аны акчага, сумнарга гына тарайтмыйк. Ул киң нәрсә. Һәм садаканың төрләре дигәндә дә садаканың төрләре алар бик күп. Һәм шулар арасыннан мәсәлән закат дигәнсе дә бар. Ансы мәҗбүри рәвештә кешенең әгәр дә байлыгы махсус бер теге дәрәҗәгә җитсә, ул вакытта чыгарырга тиешле махсус садака, мәҗбүри садака. Гади садака бар, ирекле садака. Үзеңнең ихтиярың белән баймы син, урта хәлле кешеме син чыгарып бирсәң була. Һәм шулай ук менә гошер садакасы да бар. Ансы да инде бакчаңда үскән яшелчәләрдән, бөтен ризыктан инде уннан бер өлешен чыгаруң, менә шул була инде садаканың төрләре. Менә шул садаканы инде яшереп бир, ихлас эш булыр, ихлас гамәл икән без аңладык. Шуннан да шулай булырга тиеш. Менә савабы күбрәк булсын дигән төшенчә дә бар бит әле. Менә савабы күбрәк булсын өчен кемнәргә бирергә кирәк һәм мәҗбүри дип тә кабул итәргә кирәктер беренче рәттә. Менә Алмаз әфәнде карагыз, менә безнең халыкта ни өчендер садака бирү дигәндә яки гомумән ярдәм итү дигәндә кешенең күп вакытта күз алдына аштан тилмереп яткан, җирдә сузылып яткан, иске-мусты киемнәр белән җыртылган кеше барлыкка килә. Андый кешеләр бүген, Аллага шөкер, әлхәмдүлилләh, җирлегебездә юк. Татарстанда һич теге Татарстан турында әйтәм инде, менә ипи сынагына тилмергән кешеләр юк. Ләкин ипигә ягып ашый торган майга андыйлар бар. Һәм шуңа күрә теге арабызда, җәмгыятебездә кемнәр авыр хәлдә дип исәпләнгән кешеләр, менә шуларга бирсәк була. Ул инде безнең дәүләт тарафыннан да незащищенные социальные слои дип атала инде ул, әйме, ниже прожиточного минимума дип атала. Менә шундый кешеләргә бирсәк була инде. Алар гадәттә инде тол хатыннар, күп балалы тол хатыннар, ялгыз әби бабайлар, чөнки пенсиясе бит инде, ни бит инде, шулай бит санаулы шикле. Шулай ук мәсәлән, менә кайсыр вакытта кешенең кыяфәтеннән яки аның яшәгән урында ничек яшәгәнлегеннән күренеп тора. Ләкин шулай да әйтим җәмәгать, менә садака биргәндә дә мохтаҗ туганыңа бирү ансы иң хәерле эш. Без күп вакытта, яшь вакытта бергә уйнап үсәбез дә, үскәч, гаиләле булгач, бер-беребезне онытабыз, килмибез, салтыратмый башлыйбыз. Менә шул вакытта әгәр дә хәлеңне белешеп тору һәм бигрәк тә араларыгызда туганнарыгыз, абыйларыгыз булсынмы, апаларыгыз булсынмы, хәлне белешеп торып, аның мохтаҗ булганлыгын белсәң, аңа садака чыгарганда, аңа ярдәм иткәндә синең әҗерең икеләтә булачак. Беренчедән садака бирдең, икенчедән туганлык җепләрен сакладың. Шуңа күрә менә әтиәнигә биргән садака кабул булмый диләр, дөрес түгел диләр. Акчалата ярдәм итсәң мәсәлән. Әйе, менә беләсезме, әти-әнигә садака дигән сүз, ул бит садака нәрсә дигән сүз ул? Ул садака кайчан да булса бер тапкыр чыгарам. Көн сайын түгел, атна сайын түгел, шулай бит. Кемдер мәсәлән, елга бер тапкыр кирип садака чыгара инде, андыйлар да бар, айга бер тапкыр, ягъни санаулы махсус вакытларда гына. Ләкин әти-әнигә булган безнең вазифабыз, балалар буларак, әйме, ул инде көн сайын, секунд сайын булырга. Айга түгел, елга түгел, көн сайын, һәр вакыт, һич югы хәлен белешеп торсаң да, кайтканда күчтәнәчен кыстырып кайтсаң да, анда ипиләрме, нәрсәләр монда булсынмы, авыл җирлегендә бит инде безнең магнитлар, пятерочкалар тулып ятмый бит инде, шулай бит, ризыклары, нәрсәләре алай бик күп түгел. Кыстырып кайтсаң да, һәм аларга гомумән шушы сөенечне кертсәң, менә өстеңдәге булган вазифаңны үтисең. Шуңа күрә әти-әнигә садака бирү ул бер караганда әзрәк теге ничек тәмит инде кешене ялтырга тиеш. Садака түгел, көн сайын карап тору. Һәр вакыт инде үзеңнең игътибарыңны, ярдәмеңне күрсәтеп тору инде. Гышыр садакасын да телгә алдыгыз, ансына да тукталып үтсәк иде. Гышыр садакасы дигәннән безнең динебездә Аллаһы Тәгалә Коръәндә әйтә, "Хәмди уңыш алган көненнән шул уңышның хакын чыгарыгыз" дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм шуңа күрә бакчаңда, җирлегеңдә, бай җирләрендә, мисал өчен, мәсәлән, авылларда, әйме, әгәр дә нәрсә булса да үстерәсең икән, әгәр дә нәрсә булса чәчкәнсең икән, ул бит инде
ул үсентеләрне үстерүче кем? Аллаһ Тәгалә. Яңгырын бирүче, кояшны чыгаручы Аллаһ Тәгалә. Һәм шуңа күрә шул менә үскән әйберләрдән уннан бер өлешен садака рәвешендә, гышыр садакасы рәвешендә чыгарсаң, бик күркәм гамәл. Менә шуны әйтеп узарга кирәк. Безнең халыкта садака дигәндә, закат дигәндә күп кеше булай дип уйлый. Аны бай кеше чыгарга тиеш. Мин түгел. Минем хәлем булай, балаларым укый, анда зарплатам көннән көнгә үтә тегесе монсы дип. Алар синең кешенең характерына карыйдыр. Акланулар табалар, ләкин аларга әйтергә кирәк, син һич югы үзеңне юмартлыкка, гышыр садакасы сәбәпле үзеңдә юмартлыкны тәрбияле. Әгәр дә акча белән булдыра алмыйсың икән, әгәр дә нинди булса матди ярдәм белән булдыра алмыйсың икән, һич югы бер капчык бәрәңге. Жәлмени ул, шулай бит инде авылда, яки кабагың булсамы да, яшел чәйрәң булсамы. Менә тагын бер әйтеп узасың. Шуңа бит аңлатмасында ук аңлашыла бит. Оннан берне биргән бит син хәерчеләнмисең дә байымыйсың. Дөрес, ул теге киметми, гомумән теге алган уңышыңны киметми. Менә тагын бер әйтеп узасым килә, бер көнне Ширмешән районында кунакта булдым, бер авылда. Һаманда теге мәчеткә йөрүче бер хәзрәте дип әйтикме инде. Ул әйтә, без ди үзебезнең авылыбызга шундый гадәт керттек ди. Менә сентябрь башлана икән, билгеле бер көн билгеләгәннәр әйме. Һәм шунда ди авыл буйлап җыябыз үзебез ди. Садаканы, гышырны җыябыз ди, халык бирә ди, берсе дә саранланмый нитми дип әйтә. Һәм аннан соң шуны төрле җирләргә җибәрәбез. Я мәсәлән берәр мәдрәсәгә булсамы, я мохтаҗларга таратабызмы, я шәһәргә җибәрәбезме. Чөнки авылда бит инде бәрәңгегә тилмереп утыручы кешеләр юк, ә шәһәрдә булырга мөмкиннәр. Шулай дип җибәрәбез ди. Менә шушындый гадәтләрне без чыгарсак иде үскә. Безнең халык әзрәк гомумән җәмгыятькә файда китерә торган менә үзара ярдәм итешү, хәлне белешеп тору эшләрендә катнашса, ул бик яхшы булыш булачак. Ә нигездә бит инде бик гади мәгънә ята. Бүтән кешегә дә рәхәт булсын дигән. Шулай пәйгамбәребездән индерелгән. Пәйгамбәребез әйткән бит инде, иманы тулы булмас шул кешенең ди, үзе тук килеш ятып, күршесе ач булып йокласа дип әйтә. Шуңа күрә белешеп хәлне. Шулай, иң мөһиме, ашның күзе икмәктә, тукның күзе итәктә булмасын инде. Кунакка килеп барсын да бәйнә-бәйнә аңлаткан өчен рәхмәт яусын. Бик рәхмәт. Сезгә рәхмәт. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сәбәс тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Алия Сәлимҗанова иң кызыклы дөнья яңалыкларын барлады. Суқыр кыз Анна Лебедок Красноярск университетының көндезге бүлегендә укый. Аны боз кушаматлы эт озата йөри. Анна сөйләве буенча, беренче группа инвалидлык билгеләнгәннән соң, кызга шәхси тернәкләнү программасы буенча йөртүче эт сайлау мөмкинлеге бирелгән. 1 елдан соң Анна белән боз таныша. Шул вакыттан алып 4 елдан артык вакыт узган. Идәнгә төшкән әйберне алып бирергә, кирәкле аудиторияны табарга, лекцияләргә, җәмәгать транспортында кибетләргә йөрергә кызга 4 аяклы дусты булыша. Босның махсус документы, паспорты да бар. Ул хайванның агрессив түгеллеген, иретелгән булуын дәлилли. Босик очень добрый, более безопасной собаки встретить сложно. Босик бик акыллы, яхшы эт. Ишеккә шакыганда тавыш бирә, ләкин үзе кешегә ташланмый да, тешләми дә. Кешеләрдә махсус иретелгән этләр турында мәгълүмат бик аз. Шуңа да алар кайвакыт куркып кала, аларны агрессив дип уйлый. Университетта студентлар Аннаның ярдәмчесенә хәйрхаһлы. Аны күрүгә кәефләре күтәрелә, күбесенең этне сыйпыйсы килә башлый икән. Пермдә яшәүче 19 яшьлек Кирилл Широбоковның кул аякларында гиперкинез һәм ДЦП диагнозы. Шуңа карамастан ул борын белән ияге ярдәмендә хәрби техник сферага кагылышлы әйберләрнең проектларын ясый. 1 яшендә малайга ДЦП диагнозы куела. Мөстәкыйль йөрергә өйрәнә алмый. Хәзердә шуышып кына хәрәкәтләнә. Куллары эшләми, сөйләме дә начар. Ләкин мәктәп укытучылары ярдәмендә Кирилл үз проектларын төрле конкурсларга тәкъдим итә алган. Аның соңгы уйлап табылган әйбере структуралы броня, сугыш экзоскелеты яки броньлы һәр кайда йөри алучы Ихтиандр 2.0 дип атала. Башка уйлап тапкан әйберләре кебек, ул электр белән түгел, күмер төймәләре ярдәмендә эшли. Әлеге экзоскелетны кигән кеше авыр йөкләр күтәрә алачак. Аңа яңа көч истәлә ди Кирилл. Киләчәктә экзоскелетның үрнәген ясарга да уйлый. Ләкин моны тормышка ашыру өчен белгечләр төркеме һәм акча кирәк. Егет иганәчләр эзләү белән мәшгуль. Мәскәүдә Кирилл проектлар ярдәмендә кул аякларының функциональ эшен торгыза алырлык операция ясатырга хыяллана. Шулай ук ДЦП диагнозы куелган башка кешеләргә дә аның уйлап табылган әйберләре булышачак дип ышана ул. Алтын сары өрәнгеләр ут дөрләгән ушак төсле, көй агыла җиһан буйлап. Уш китәрлек шундый хисле, дип язган Гөлнара Шәрипова.
Дөрестән дә нәкъ менә көз күп кенә рәссам, язучы, шагыйрьләрне илһамландыра. Көз табигаты моңсу, елак булса да күңелдә үз урынын таба. Әлеге табигатькә тагын бер хозурланыйк. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы әлмәттә болытлы яңгыр явачак, 7 градус җылым. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама яршаллы Алабугада сүрән көн температура 8 градус. Төньяктан Актаныш Шәгырҗи Менделеевскида яңгырлы, җылылык 9 градус. Төньяк көнбатыштан Арча Кукмара Балтачта явым-төшемнәр температура 7 градус җылым. Көньяк көнбатышта Булгар-Буа Чүпрәлдә урыны белән яңгыр явачак 8 градуска кадәр җылыта. Чиста Нурлат Мамадышта явым-төшемнәр 7 градус җылым. Алдагы көннәрдә синоптик хәл үзгәрми, шулай яңгырлы һава торышы саклана. Мәркәзебез Казанда сүрән көн яңгыр явачак. Температура көндез нибары 5-7 градус җылы. Җил көнчыгыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 758 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 88%. Җирнең магнит кырытыныш. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде. Безнең каналда калыгыз. Күп укыдык мәдрәсәдә, аңламадык бер нәрсәдә килеп чыкмасын өчен китапханәгә юл тотыйк. Монда китап укыр өчен генә түгел, дуслар белән очрашырга, күргәзмә һәм спектакльләр карарга җыелышалар, компьютерда эшләргә, тәмле кахвә эчәргә һәм колакчыннар киеп электрон пианинода уйнарга да киләләр. Аңлап өлгергәнсездер, сүз Татарстан Республикасының милли китапханәсе турында бара. Китапханәнең яшүсмерләр өчен айрым бер бүлмәсе бар. Анда гадәттә кеше дә азрак. Китаплар да нәкъ менә яшүсмерләр аудиториясына туры китереп сайланган. Китап киштәңдә кирәкмәгән китаплар булса, син аларны китапханәгә алып килә аласың. Шул рәвешле укучылар ярдәме белән китапханә фондына инде 7000 китап өстәлгән икән. Китапханәнең бар серләрен белер өчен сезгә экскурсия тәкъдим итәбез. Казан сөючеләрнең Казанда үз мәккәсе бар. Бу милли китапханә. Без дә бүген монда килергә булдык. Кергәч тә хәрефләрдән ясалган инсталляциягә игътибар итәсең. Ул татар теленең тарихына багышлана. 5 графика рун, уйгыр, гарәп, латин һәм кириллица хәрефләреннән тора. Әйдәгез әле китапханәнең уку заллары белән танышыйк. Китапханәдә 2 зал эшләп килә. Ул универсаль зал һәм классик зал. Универсаль залдан сез китапларны өйгә алып китә аласыз. Универсаль залда китап алу өчен уку билетын булдыру кирәк. Моның өчен паспорт һәм анкета тутыру зарур. Билет безнең кулда. Махсус станцияләрдә китапны мөстәкыйль алабыз. Киштәләрдә 250 мең китап. Ошаганын сайлап кына ал. Классик әсәрләр, медицина, психология, педагогика һәм башкалар. Без сезнең белән хәзер компьютер залы кырыенда басып торабыз. Гадәттә инде биредә студентларны күпләп очратырга була. Монда уку билетын булдырган очракта беренче 3 сәгате бушлай, интернетка кереп, Wi-Fi аша үзенә кирәкле мәгълүматны һәр студент та таба ала. Диссертациялар, дипломнар язалар. Универсаль залда кичкенә балалар өчен сабыйлар мәйданчыгы эшләп килә. Монда төсле матур креслолар, диван, өстәлләр бар. Китапханәчеләр яки әти-әниләре белән 3 яшькә кадәр балалар монда матур әдәбият әсәрләрен укый алалар.
Яшүсмерләр өчен айрым залда бар. Панорамалы тәрәзәләрдән төшкән яктылык заманча залны яктырта. Биредә зур өстәлләр төркем белән дә эшләү мөмкинлеге бирә. Музыкаль залда татар җырчылары, композиторларның пластинкаларыннан тыш музыка турында китаплар, ноталар саклана. Шулай ук пианинода уйнарга теләүчеләр өчен 2 электрик инструмент та бар. Уйнаучы кеше колакчыннар аша уйнаганын үзе генә ишетә. Шул рәвешле башкаларга комачауламый. Без китапханәнең 2нче катында. Монда классик зал урнашкан. Монда нинди китаплар саклана? Әйдәле сорап китик. Классик уку залы безнең 3 өлешкә бүленә. Без сезнең белән басып торган өлеш ул инде безнең беренче кат, беренче ярус дип атала. Минем сул кул ягымда безнең периодика залы, анда газеталар, журналлар сакланыла һәм шулай ук инде безнең электрон каталоглар, карточный каталоглар шулай ук биредә. Икенче катта безнең чит телләрдәге әдәбият һәм инде сез үз күзләрегез белән бик матур барельефны, Миру мир дип аталган барельефны күрә алачаксыз. Миру мир скульптурасы барлык укучыларның игътибарын җәлеп итә дип әйтсәм, ялган булмас. Ул гипстан ясалган 5 метр озынлыкта. Талантлы скульптор Александр Шенгеле әлеге скульптураны Ленин мемориалы өчен ясаган була. Бик күп скульптурлар арасыннан нәкъ менә монсы сакланып калына. Классик залда ул бик отышлы һәм урынлы күренә. Бер тапкыр күрү 100 тапкыр ишетүдән яхшы. Сез дә китапханәгә рәхим итегез. 26 октябрь көнне Казанда яңа хитлар дип аталган бик матур концерт узачак. Әлеге концертта җырчы Илгиз Мөхетдинов та катнаша. Илгиз, сәлам, хош килдең. Хәерле көн. Хәерле көн. Бөтен килгән кунакка бирәбез. Әле җыр чыкмаган, бу яңа булгач инде әле менә язылып бетте, булды, башкардым, өйрәндем. Менә яңа җыр сезгә рәхим итегез. Ә инде аның хит икән беләсең. Бу мөмкин әйберем. Булырга мөмкин, чөнки без җырчылар әле күрсәтә барабыз җыр язылган чакта да төрле социаль челтәрләрдә дәиме. Ничек булса да, менә сүзен таптым. Менә киез, аранжировка. Нәкъ шулай бара бөтен нәрсә. Һәм инде җыр чыкканчы, әлбәттә аның процессы озак бит әле, аранжировка язып бетергәнче, бөтен нәрсәне хәл итеп бетергәнче, ул интернет челтәрләренә ләккәнче, озак обработка үткәнче автор правалары бөтен. Инде җыр танылганда белгәндә инде. Инде туларда диде. Иң башыннан да не булса да оркестр белән чыгыш ясарга да булган мөмкинлек чыккандыр инде. Һәм әлбәттә, мен шулай итеп әкрен-әкрен җыр танылачак. Җырды сайлаганда, менә бу хит булачак дип беләсеңме, аны карыйсыңмы? Һәм син үзең сайлыйсыңмы гомумән җырны? Чөнки инде син продюсер белән эшлисең дип ишеттек. Ахыр син продюсер сайлый, продюсер киендерә, продюсер киен, сүзләрен яздыра, аранжировкасын ясата. Син чыгып җырлыйсың гынамы яки башка эш барамы? Гомумән продюсер белән эшләү ул менә бөтен булган авырлыклар, кайгылар аңа гына төшми. Бөтен процессны син үзең белергә дә тиеш. Сайлыйсың җырны, әлбәттә, үзең иң беренчедән. Сиңа ошарлык булсын ул, име? Икенчедән, бөтен аранжировка һәм ниндидер музыкаль четерекләрен син карыйсың, чөнки син музыкант. Аның эше гомумән бүтәндә. Һәрбер менә безнең командада һәрбер кешенең үз эше бар. Һәм бөтен кеше үз эшен эшли. Бер кемгә дә үз эшен теге тинкәтләп, теге бар эшләп битерменсен тегесен дип андай бер юк. Гомумән сөйләшү бара. Менә шулай итеп булырга тиеш. Менә синең шул хәтле, менә синең шул хәтле, менә синең шул хәтле. Менә шулай итеп бөтен эш бара. Гомумән мин генә артта калып барам, чөнки социаль челтәрләрдә бөтен нәрсәне күрсәтеп торырга ул бик авырыш. Айруча нидер вакыт үткәргә кирәк аның өчен. Менә студияда отыру, музыкантлар белән сөйләшү, аралашу, менә иң татлы мизгел, иң татлы моментлар. Чөнки шул вакытта туа синең яңа җырларың, һәм хитлар турында бер кашан да уйламыйсың. Нәрсә, гомумән ул сиңа ашарга тиеш, иң беренче мөмкин. Сиңа ашарга тиеш. Илгиз, менә операда башкардыгыз бит инде, башкарасыз. Менә эстрадага килеп керү, ул нәрсә өчен? Ул танылу өченме? Урамнарда танысыннар өченме? Илгиз килә дип әйтсеннәр өченме? Ни өчен кирәк? Юк, опера бер ул. Гомумән академ, вокал, халык җырлары, ул бит аларны ничектер аерып булмый халык җырлары. Менә ретро җырлар яратабыз бит инде, име? Гомумән мин үстем менә шул ретро җырларда. Мин беләдерим. Мин клиентка кергәч кенә нидер академ вокал белән кызыксына башладым.
Чөнки мин аңладым, бу вокаль мастерство киләчәктә миңа булышачак. Төрле юнәлештә. Халык җырларында да шул ук сулыш алулары име. Гомумән ниндидер бер зур мәктәп төзелгән. Шул мәктәп белән өйрәнергә кирәк, үзеңне ничектер булса профессионал эшләр. Сезнең диапазоныңыз ничә октава? 2 октавада кварта. Ләйсен өзін аңламша қалдым. 26 апрельге әйләніп қайтық, Сәйдәш мәдәният үзәгендә, шулай ук безнең профессиональ музыкаға негіз салучыларның берсе, булган исемен йөрткән мәдәни үзәктә шығыш ясаячаксың әлбәттә. Яңа хитлар концертында Булгар радиосы оештырган иртәнге шәйләр алып барачак җәмәгать. Карарга килмичә калмагыз дип әйтте. Илгиз Мөхетдинов та яңа җырын башкарам дип инде менә кунакка килде. Нинди җыр, авторлары кем һәм ничек тамашачы ничек шаккаттырас? Туды әлеге җыр. Туды җыр безнең җыр проектында каләп оештырган иде. Без аны оркестр белән чыгыш ясаган Ильяс Камалов җитәкчелегендә. Яша Сулай Рат дип атала. Гомумән аның авторлары Ләйсән Абдуллин композитор, Эльмира Җәлилова шагыйрәсе. Миңа бик рәхмәтле мин аларга. Шул җыр өчен чөнки минем ошап тора торган җырларның берсе, ул җитез шаян җыр бүгенге көндә һәрберебезгә сулыш биреп тора торган җырларның берсе дип уйлап торам, киләчәктә дә барлык тамашачыларга ошар дип өметләнеп калам. Тагын бер сорау бирим әле, Илгиз. Шынлап бирәсеңме? Шынлап бирәм. Тотынып отыр. Бер клибыгызда сез махсус машина сатып алып, аны шартлатасыз. Менә бу машинаны шартлатканда йөрәгегез ничек чыдады, ничек түзде аңа? Беренчедән, Илгиз, әлеге сорауга җавапны тамашачыларыбыз безнең социаль челтәрләргә язылып, ишетә алачак, шуңа күрә язылыгыз һәм тыңлагыз. 26 октябрьдә Сәйдәш мәдәният үзәгендә Илгиз машина шартлатмаячак. Ул сәхнәдә генә чыгыш ясаячак, үзенең яңа җырын тәкъдим итәчәк. Шуңа күрә безгә кунакка килеп әңгәмә корган өчен рәхмәт. Яусын, шул менә җыр белән бәйле һәр төрле юнәлештә дә сиңа уңышлар теләп калабыз. Аллаһы Тәгалә сезнең кыяфәтегезгә дә, байлыгыгызга да түгел, ул сезнең күңелләрегезгә һәм гамәлләрегезгә игътибар итәр дигелә хадистә. Шуңа да әлеге көнне якты уйлар, изге гамәлләр белән башлыйк. Безнең елмаюдан көннәр яктырсын, җылы сүзләрдән күңелләр җылынсын, назлы карашлардан йөрәккә уңай хисләр тулсын. Бәйрәмгә тиң җомга көнен изге уй ниятләр белән үткәрик дигән теләктә без сезнең белән сау булашабыз. Бәрәкәтле тыныч яллар сезгә. 2 сәгать дәвамында сезнең белән манзара тапшыру. Иҗат төркеме һәр вакыт яхшы фикерләр генә туплаган һәм аларны җиткерергә тырышкан Ләйсән Хөснуллина белән Алмаз Гәрәев иде. Җомга мөбарәк булсын, киләсе очрашуларга кадәр.